Sağolmasız milletteşler, biz Kortavulda Tümen ülkesi Bagay rayonu hem indi elege yoklarının transportundan sizge koynar selamlar jiberemiz. Sağolmasız milletteşler. Kortavul şulay bu tire avulları sıman zor uvat yarlarında urnaşa. Şunsı kızık, külde dingizdeki sıman su көтәрелешләре de bula iken. Tik onun sırrı oyunun tortuk kişinde tügül, әжилде. Yar boylarında yürsen, mında bütün jirde kıymeler boş urun yok diyerlik. Çünkü halk mında kül bilen yaşay. Kül olar için izgi urun. Şuna göre külne de mında ıllı kül dip yaratıp eyteler. Ылы күл шыннан да ылы ул, барлык мәгънәдә дә. Мындагы татарларның тормышының аерылгысыз bir өлеше. Күл булмаса, халык та булмас иде мөгаен. Мындагы татарлар әлеге авылны Корт авыл дип йөртәләр. Ни өчен шулай? Чөнки иң беренче күчеп утыручы татарлар нәкъ әлеге авылга килгәннәр. Бу авылда берникадәр торганнан соң, сыймый башлаганнан соң, инде икенче авылга, өченче авылга, аннары дүртенче авылга таралганнар. Менә шулай иттереп, әлеге авыл, менә монда 4 авыл бар, сазлыкта бу территорияда, калган 3 авылга да нәкъ менә башлангычны бу авыл бирә дә инде. Һәм инде уникаль культура, менә бу саз татарлары культурасы нәкъ әлеге авылдан башланып китә. Кортавул янәшәдәге усак авылына терәлеп тора диярлек. Аларның аралары кайчандыр зуррак булган. Тик ике авыл да үскән саен инде тоташа язганнар. Бәлки озакламый бу хәл булыр да әле. Чөнки бу авылларда соңгы вакытта кеше саны арта. Килгәннәр хисабына түгел, туучылар күп булу сәбәпле. Саз татарлары авылларында бик зур игътибарларны балалар мәйданчыкларына бирәләр. Ни өчен дигәндә, без иртә белән генә килдек. Бу мәйданчыкларда кичләрен балалар шыгрым тулы була. Бу ниндидер монда демографик бум, балаларның күп тууы бүгенге көндә авылларда чыннан да шок котыра. Монда менә шундый шартларда яшәүләренә карамастан балалардан ни юк, покой юк, татарча әйткәндә. Кортавулда да башка җирләрдәге татарлар төсле эшкә чумган халык яши. Кешеләр монда ачык һәм гади, тик бик оялчан. Монда мактанырга вакыт юк, эшләргә кирәк. Кымшанып тормасаң, мондый шартларда исән кала алмассың. Менә 93 яшен тутырган Мәйсәрвәр апа да шул яшенә җитеп гомер буе эшләгәнен сөйли. Ул вакытта балатахотлар юк, ут юк. Hiç çılpıkmışken oldum. Allah'ım 98 bence vakti. Ben anım toydur iş falanı. Irегез кайда эшләде? Ol traktör iş olur işlegen. Balatmık olur işlegen. Halar yangarıga gidip kalaplar. Brot bitedi. Kaslarım, ballarım karaydı. Hep koy. 18 men pensiyalan kayseri 18 men. 18 min. Şekerime olup da büyük, şekerime olup da ben ayıpa yekerime ne aldım. Bir ay veriyorum. Бигрәк күп аласыз пенсияны. Пенсияны бигрәк күп аласыз дим. Bütün нәрсә монда агачтан күбрәк. Чөнки кирпечләр материалларны алып килү бик авыр. Бары тик 3 ай гына аның өчен һәм бик кыйбат. Хәтта монда пожарная часть та агачтан эшләнгән. Янгын куркыныч аңлавыгызча бик зур инде монда. Иләр тәгаен агачтан инде, нараттан. Кайберәүләре ташланган, тик бу эш кыйбаткарак төшә шул. Материалларны китерү мәсьәләсе дә бар бит әле. Өй эшләрендә тимер мичләр. Элегрәк икмәк пешерү өчен урамда да мичләр булган диләр. Мин монда акча әзерләп куйган идем, бушлай икән. Булды. Tamam burada bakır. Монда әлеге скважина bir 17-18 метрга козылган дип әйтәләр, чөнки кичкенә генә кой ясасаң, bir 6-7 метрлык кына монда сос су чыга. Инде чисто эчим дисәң, монда инде тирәнрәк казырга кирәк. Шуңа күрә монда станциялар басып тора. Шунысы рәхәт бушлай икән. Тик барсы да скважинага йөрми. Аңлаганыгызча, өйгә су кертү дә монда мөмкин түгел диярлек бу шартларда. Тик халык башка әмәлен таба. Саз татарларының хуҗалыкларында менә шундый мичкәләрне күреп була, аларда инде су, эчә торган су. Ул су кайдан килә дип сорасагыз, аны яз көннәрендә ылы күлдән бозны кисеп яки инде шуқып тутыралар һәм инде ул шунда эри. Әлеге су бозылмый. Аны яздан
qor tishkençiğe xətle, tundırğançığa xətle kullanalar rəxətlənib. Dağın bir əybirlər ulda bolsa mənə tundırğıçlarının, suutqıçlarının köp bolu. Əlimində neşə həm iydə tağın bir işev. Çünki əybirlər sirək kilə, qışdan yoki indi jeydən əzirləb qoyarğa kirək. Mənə mında zapaslı xalq. Başqa şey bulmay. Мен ғади машинада отырамын деп ойлайсыздар енді. Yok жамағат, қарағыз әлемінде. Руль да yok. Алға артқадыр енді бұл. Өзімді пилот еттіріп хис етем. Мында енді шынлап алда нәрсе болғаны бірден мұхим түгел мұндай машиналарда. Саз авылларының төп транспорты ул балатаход. Сазлыкларны җиңүче, мондагы татарларның төп таянышы дусты. Ул тугры булып, үзең дә иренмәсәң, әйбәт яшәрсең. Кая барасыз? Эшкә. Такси әйбәт. Ага. Все, я... Яра, кирәк. Все, ярар, исән сау. Рәхәт булдымы? Рәхәт булды вообще. Балтаходларның техниканың нинди төрләренә юк, менә мондай төрләрендә гаражларда күреп була. Тәгәрмәчләре, көпшәкләре ничек ясалган. Заманында авылларда малайлар иске матайларны сүтеп җыеп, икедән берне ясап җенләнгән кебек, тик мондагыларда бу мавыгу балачакның якты хатирәсе булып кына калмый. Тормыш рәвешенә, һөнәргә дә, хоббига да, истәмә кәсепкә дә әйләнеп китә. Бу нәрсә була хәзер? Балтаход. Балтаход була. Тәгәрмәчләре шул буламы? Yok үләсәләр покрышке. Двигатель поставили еще. Двигатель, нинди двигатель була монда? Лифон это. Китайский инде. Китайский 20 лошадиных. Ага. Не коробкасы. Бу коробкасы буламы? Коробка от девятки. Девятканың коробкасы була эме? Жигулевские мосты. Монда да шул шестерканыкы. Ну, чтобы одинаковые были. Бу полный привод, гел постоянный полный привод ба? Полный привод будет. Кайдан ничек өйрәнәсез? Интернеттан карап ясыйсызмы буларны кайдан? Это сами придумываем, сами. Здесь деревни все придумывают. Друг друга это копирует. Бу кешегә ясыйсыздыр бит инде? Yok, у себя. Үзегезгә була? Ну, Күпме кирәк вакыт? Братна, икатна? я его делаю. Бер балтаходна. Не торопясь. Сез бу әйберләрен Ну, кисәсез инде, ну, обтираю вот так вот. Нәрсәгә аның өчен? Ну, чтобы полегче было. Диски тоже сам делаю. Дискларны? Ну, Варить итеп менә. Варить. Нәрсәдән? из старых почек. Ни өчен балатаход диярсез? Саз татарларының тормышы балык тотудан тыш, сазлыкта үскән җиләк җимешкә, ирбит шикләвекләренә, урманнардагы киек җәнлекләргә бәйле. Беренчедән барып җитү кирәк, икенчедән мул уңышны алып кайтасы да бар. Димәк, әлеге транспорт шыдам, йөкне күтәрә алучы, шул ук вакытта җиңел һәм очсыз булырга тиеш. Чөнки балатаход ул байлык күрсәткече түгел, функционал. Менә аны ясауда нәрсәләр генә кулланылмый. Бер нидә әрәм калмый, ремонтлана, икенче тормыш ала. Яисә шәһәрләрдә инде кирәге булмаган деталь бик очсызга гына монда кайтып, әле күпме еллар хезмәт итә. Менә балтаходның дискын күрсәтмәкче идек сезгә. Нәрсәдән ул ясала? Менә монсы аның, бочка, тимер бочка, шундый мишкә. Ишендә күргәнебезчә диск, һәм инде дискның зурлыгына карап, менә аның кырыйларын төрлечә трубалар иритеп ябыштырып куйганнар. Техникалар ясайм, яки под заказ. Акадан шундый буламы? Но үсте ака, асты тагетка. Монда да ака двигателеме? Да. Трансмиссиясы да аканыкымы? Но Җитәме? ике коробка. Ике нәрсәгә ике коробка? Понижать кели, растатка урынына икенчесе. Ансыдан инекеме? Аканыкымы? Yok ol девятка, десяткаларның бар. Ака бит инде бигрәк кичкенә машина. Но, Тартамысың хәзер? Монда ике генә бит цилиндр. но. Я күчейтерай. Лифан белән дә йөрөйтләр бай. Бу кышкыны да йөри инде. Да. Кышта, состан да. Батмый инде. Берәр нинди расчетлар ясыйсызмы саганда сез теге? Yok ay. Ничек бара шулай? На глаз? Но, нечек киләте, алай япшырып булдырам. На глаз. Сезгә әйттеләр, менә минем иске ака бар. Шулаймы? Но мне ака машина килтләр миңа, и профиль нимәләр. Заказ. Митяй нәрсәтән аны эшләй.
Нәрседен бар, шунардан эшлисез инде. Да. Профильләр белән. Менә сиңа ака. Мондай ака күргән юк иде әле. Кызык. Ну, самоделками занимаюсь. Тагын нәрсәләр ясыйсыз? Молотоход, всякие немнолер. Покрышкалар обтираю. Покрышканы ничек аптырайттылар аны? Кисесің бұлай. Сатыра бұлдырасың, е суы бұлдырасың. Бұларын протекторын кесіп шығасың. Трушва, блин. Бензопила, блин. Бензопила белән? Ну, чтоб протекторлар көрінсін. Ага. Кисеп чыгасың ни белән? Бензопила белән? Анары лебедка белән цепляешь, монда лишний. И суреті бұлдырасың. Элек һәркем үзе җыя иде диләр. Хәзер заказга эшләүчеләр дә байтак. Һәм ул җыючылар бит гаражында казынып ятучы усал карашлы бабайлар түгел, ә яшь егетләр, абзыйлар. Молотоходлар гына түгел әлбәттә, башка транспортларда күзгә чалына. Әгәр дә сез монда бу авылларда машиналар күрәсез икән, димәк алар монда март аенда ук килгәннәр һәм моннан ноябрь ахырына хәтле декабрь башларында гына чыга алачаклар. Менә шундый логистика. Техника дигәннән аның булганын да мондагы шартларга үзеңә яраклаштыру да бар бит әле. Шуңа монда совет заманнарындагы йөк машиналарын, тракторларны очратасың. Алар эш өчен йорт тирәсендә Алла биргән. Нәрсәләр куйдыгыз, ничек җыйдыгыз монда? Это полностью монтаж 66-й двигатель. Жигулевский, классика. Шундый зур машинага җитәме ул? Вообще за глаза хватает. Ә погрузчик бу ниләре ансы ничек эшли? Монда бит инде гидро Ну, усилитель. распределитель. Монда менә? Ну, И бу күтәрә инде шулаймы? ну. Монда Жигули 66-й, трактор, тагын нәрсә бар. Ну, все, наверное. Сакчылык турында нәрсә генә беләбез соң без? Тормыш турында да әллә ни күп түгел дөресен генә әйткәндә. Күп очракта кирәк тә булмаган технологияләр артыннан куып, кемгәдер охшарга тырышып, бик вакланып тормыйбыз шул хәзер. Тора-бара эшнең тәмен, хезмәт җимешләренең бәрәкәтен югалтмабыз микән? Менә шундый оста куллы авыл белән без инде саубулашабыз һәм сезгә дә киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Сау булыгыз, милләттәшләр.